Здесь стоят компрессора. Балалар için экскурсия автобуста ук башланды. Олар için барысы да кызыклы. Казан Оргсинс Россиядә иң зур предприятиеләрнең берсе. Бирдә полиэтилен, фенол, ацетон, поликарбонат, су һәм газ үткәргечләр җитештерелә. Этилен вообще является самым высокопроизводимым органическим веществом в мире. Белгечләр укучыларга эш барышын аңлата. Оргсинс ул үзе дә бер шәһәр сыман. Монда күп кенә һөнәр ияләре эшләй. Табиб, ашсу устасы, икътисадчы, электрик һәм башкалар. Балалар үзләре дә монда эшләргә тели. Мне здесь очень понравилось, я даже хочу здесь работать поваром. Здесь тоже мне много чего понравилось, я хочу сюда еще приехать. Әлеге экскурсия Хәйрия фонды ярдәм белән оештырылган. Бик кызыклы экскурсия үткәрделәр. Бик күп һөнәрләр турында балаларга сөйләделәр, аларның сорауларына җавап бирделәр. Это были 9 классы. Без Оргсинтезга 9-нчы сыйныф укучыларын алып килдек. Аларның хәзер үзләренең һөнәрләрен сайлый торган вакытта. Монда балаларга да, укытучыларга да бик кызык. Заводтагы музей белән дә таныштылар. Укучылар киләчәктә Оргсинтезга белгеч буларак та килергә планлаштыра. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.